Район башлыгы Рамил Муллин төзүчеләр һәм спорт бәйрәменә килүчеләр яңа парк буйлап үттеләр. Спорт җиһазлары урнаштырылган мәйданчыклардан тыш, монда гаилә белән ял итү өчен дә урыннар каралган. Экскурсия барышында район башлыгы турникта 25 тапкыр күтәрелде. Эстафетаны гимназия директоры Азат Мирзаянов кабул итеп алды. Эшләнелгән яңа стадиондагы парк ул инде безнең тагын бер мөселманыбызның бер бүләге. Без Аллаһка шөкер инде менә шу азакынча 5 ел эчендә президент программа кысаларында һәрбер микрорайонга үзенең сквер, үзенең майданчыгын җыела торган урын билгеләдек. Һәм инде менә бу яшьләр җыелып, яшьләр инде беренчедән булып йортлар сала башлаган аэропорт микрорайоны дибез. Шулар өчен һәм инде монда якын тирәдәге булган өлкәннәребез өчен бик матур майданчык барлыкка килде. Һәм инде әле аның бу беренче этабы гына киләчәктә без инде Алла Тәгалә насыйп итсә, бу ягында, уң ягында эшләп бетереп, инде киләчәктә шушы халкыбыз өчен хезмәт итә торган урын булыр дип уйлыйбыз. Президентыбызның бүләге булган паркның икенче чираты да эшләнәчәк. Боз сарае да булачак дип өметләнәбез, диде район башлыгы. Ул бер төркем хезмәткәрләргә бәйрәм уңаеннан әзерләнгән бүләкләрне тапшырды. Район яшьләр белән эшләү һәм спорт бүлеге җитәкчесе Илшат Яббаров Татарстан кроссында катнашу тәртибен аңлатып, 12 стартта 30 оешма вәкиле Мөслим авылына 300 ел тулу уңаеннан 300 метр йөгерәчәк, диде. Беренче булып стартка район башлыгы Рамил Муллин командасы басты. Аның артыннан спорт мәктәбе кузгалды. Спорт бәйрәмендә авыл җирлекләре командалары да, аерым кешеләр дә катнашты. Һәр елдагыча районыбызның иң өлкән спортчысы 82 яшьлек Фәим Галәев тә читтә калмады. Яшәвем белән йөгерүгә бурычлымын, ди ул. Мин 47 яшьтән йөгерә башладым. Шушы марафонда ел саен катнашам. Спорт һәр кешегә файдалы инде булса. Финишка килүчеләрнең кәефләре күтәренке иде. Төркем башында йөгергән җитәкчеләр сәламәт яшәү рәвешен алып баруда үрнәк күрсәтте. Мөнира Арсланова, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе.